Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва табиихи мәҗмәин. Хамза радияллаһу анхуның ислам динен кабул итү ул пәйгамбәрлекнең 6 елында була. Моннан соң 3 көннән соң тагы да зуррак бер вакыйга була. Тагы да яктырак бер йолдыз барлыкка килә ислам күгендә. Бу Гомәр ибн аль-Хаттаб радияллаһу анху. Ул Инде шуны аңларга кирәк, ул пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләмгә хас рәвештән һәм инде гомум рәвештән бөтен сахабәләргә каршы иң нык дошманлашкан кешеләрнең берсе була. Гомәр радияллаһу анху ул шушы ата-бабаларының ялган диннәреннән китә алмый, шушы элекке гореф-гадәтләрен ташлый алмый. Бик күп ул инде бик үзе акыллы була, әлбәттә, акыллы кеше, уйлый белә торган кеше була, ләкин инде менә шу артык нык уйга, хискә бирелеп китмәс өчен инде ул әйтелә инде китапларда, ул хәмер дә куллана торган була дип. Һәм әйтергә кирәк, менә ул бик нык үзенең кулы белән мөселманнарга күп зыян салган кеше заманында. Мисал өчен, шул ук ирекле булган, кол булган хатыннарны ислам динен кабул иткән риваять кылалар, ул кыйный торган була дип. Ә Гомәр радиаллаһу анху бик көчле була. Аның инде әйтә торган булалар, ул теге атка утырса, гади кеше ишәккә утырган кебек була иде дип. Ягъни шул хәтле әзмәвердәй ир-ат була. Һәм менә шушы хатын-кызларны кыйный торган була. Туктагач, ул әйтә торган була. Мин ди, туктадым ди, ләкин мин ару сәбәпле генә туктадым ди. Мин әзрәк хәл җыйгач ди, дәвам итермен эшемне ди. Бик нык дошманлашып йөри һәм инде аның ислам динен кабул итүен ике өлешкә бүлеп карыйлар. Беренчесе, беренче риваятьтә болай дип әйтелә. Бер вакыт Гомар радияллаһу анху Кәгъбатулла кырында йокларга дип, төн үткәрергә дип китә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең хикмәте белән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм килеп керә шунда һәм инде намаз укый башлый. Намаз укыганда Хакка сүрәсен, ягъни Кыямәт көне турындагы сүрә, шуны укый башлый. Һәм Гомәр радияллаһу анху Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Коръән укыганын тыңлый һәм нык гаҗәпләнә. Ул әйтә, кара әле ди, бу чынлап та гарәпләр әйткәнчә шагыйрь бит ди. Һәм Аллаһ Тәгалә хикмәте белән шушы фикерне уйлап кына куйгач та, Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм бу ди шагыйрь сүзе түгел ди. Бик аз сез ышанасыз ди. Һәм Гомәр радияллаһу анху гаҗәпләнә һәм әйтә, кара, бу ди сихерче икән бит ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шундук, һәм бу сихерче сүзе дә түгел ди. Бик аз сез зикер итәсез ди. Һәм шушы сүрәнең ахырына хәтле Аллаһ Тәгалә инде анда тасвирлый, әгәр дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзеннән нәрсәнедер өстәп, бу Аллаһ Тәгаләдән дигән булса, ягъни ялган сөйләгән булса, без аны ди уң кулыннан алып өзгәләп ташлаган булыр идек ди. Һәм берегез дә сезнең аңа шушы эшкә каршы килә алмас иде дип, Аллаһ Тәгалә шушы сүзләрне әйтә. Һәм Гомәр радияллаһу анху әйтә, шул вакытта иман минем йөрәгемә үтеп керде ди. Бу беренче этабы була. Ул чынлап та әйтерсең лә бер орлык кебек. Иман орлыгы килеп керә, ләкин әле аның йөрәге каткан була гөнаһлар сәбәпле. Ул тиз генә шытып чыгып үзенең нәтиҗәсен бирә алмый. Вакыт кирәк була. Һәм инде ул чынлап та кешегә теге без дингә чакыру белән кеше шундук килә килмәскә дә мөмкин. Һәм ул килми дә күпчелек очракта. Ләкин Аллаһның рәхмәте белән бер орлыгы кереп калса кешенең йөрәгенә, иртәме соңмы, иншалла, ул шытып чыгыр дигән өмет барлыкка килә. Һәм Гомәр радияллаһу анхуның инде әйтүенчә, шул вакыт ди беренче тапкыр иман минем күңелемә керде ди. Һәм инде икенче этап Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлламны үтерергә дип юнәлә Гомәр радияллаһу анху. Кылычын тотып, аңа бер кеше каршысына очрый һәм әйтә, кая юнәлдең син, ди. Тегесе әйтә, мин ди Мөхәммәдне үтерәм хәзер, ди. Бей син ди, аның кабиләсеннән куркмыйсыңмыни? Синең үзеңә бит зыян салырлар, ди. Гомәр радияллаһу анху әйтә, син ди, әллә ди мөртәт булдыңмы, ди, шундый сүзләр сөйлисең миңа, ди. Мин мөртәт түгел, ди, ләкин синең туганнарың мөртәт булдылар чынлап та, ди. Ягъни Гомәрнең кыз туганы Фатыйма һәм аның ире. Алар ислам динен кабул иткән булалар. Һәм Гомәр радияллаһу анху шушы ачулы көе, теге бөтен ачуы белән юнәлә үзенең туганнарының йортына. Бу вакытта Хабаб ибн Арат радияллаһу анху аларга кергән була һәм инде Коръән сүрәләрен укып утырган була. Болар ишек ярыгыннан күрәләр, бик тиз атлап. еш-еш атлап Гомәр радиаллаһу анху килә. Җитмәсә кылыч тоткан. Һәм инде билгеле, аның мондый кыяфәте үк э, теге яхшы бер дә яхшыга булмаганлыгын күрсәтә. Хаббаб тиз генә радиаллаһу анху кереп кача. Шушы мусхафны инде э, Коръән сүзләре, э, Коръән аятләре язылган битләрне инде сәхифәләрне яшереп куялар. Һәм Гомәр радиаллаһу анху килеп керә. Нәрсә сез ди, сөйләшеп утырасыз монда ди. Нинди тавыш ишеттем мин ди. Тегеләр әйтә, без сөйләшеп кенә утырабыз ди. Теге шуннан соң инде аның э, кыз туганының ире әйтә, "Әй Гомәр ди. Нәрсә уйлыйсың, бәлки хаклык синең динеңдә түгелдер ди. Шушы сүзләрне әйтеп тә бетерә, Гомәр радиаллаһу анху аны инде бәреп җыга да кыйный башлый. Һәм аның сеңлесе арага керә, туктатырга дип, ләкин инде ул шушы Бер кызып киткәч, дип әйтик, үзен туктатып кала алмыйча, үзенең кыз туганы Фатыйма радиаллаһу анхуга да китереп төшерә. Һәм шул сәбәпле ди, аның ди, яңагыннан кан китте ди. Һәм Гомәр радиаллаһу анху шушы э, хәлне күргәч, ул бик нык үкенә, чөнки үзенең кыз туганына ул кул күтәрде э, һәм инде туктап кала һәм әйтә, кая китерегез әле, укып карыйм әле мин ул битләрне ди. Сеңлесе әйтә, бик нык батыр була сеңлесе. Юк ди, аны ди, пакь булган кешеләр генә укый ди, ә син пычрак булган бер мөшриксең ди. Бар юынып кил башта ди. Һәм Гомәр радиаллаһу анху Аллаһның рәхмәте белән барып госел коенып килә һәм инде шушы битләрне ала. Һәм анда Таха сүрәсе язылган була. Таха сүрәсен укый башлый. Нык гаҗәпләнә, нык ул аңа тәэсир итә. Һәм инде 14 аятына килеп җитә. 14 аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: Иннани аналлаһу ла илаһа илля ана фa'будни ва акимис салата ли зикри ди. Бу аятларның мәгънәсе Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә мин Аллаһ Тәгалә ди. Миннән башка илаһ юк ди. Шулай булгач ди, э, миңа миңа гыйбадәт кыл һәм инде мине искә төшерер өчен намаз укы ди. Һәм менә шушы сүзләр Гомәр радиаллаһу анхуга шул хәтле үтеп керә, ул ислам динен кабул итә. Һәм э, Хаббаб радиаллаһу анху качкан җиреннән килеп чыга һәм э, Гомәр радиаллаһу анхуның Коръән турында шундый яхшы сүзләрен ишетеп һәм әйтә: "Сөен Гомәр ди. Мин уйлыйм ди, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең догасы сиңа карата кылынган догасы кабул булгандыр дип ди. Ул бер көнне дога кылды ди. Әй Раббым, Кайсы колың сиңа сөеклерәк, ди, шуларның икесенең берсе белән динеңне куәтләсәң иде, ди. Яисә Гомәр ибн әл-Хаттаб, яисә Әбу Җәһел э, ибн Хишам белән, ди. Э, Әбу Җәһелнең чын исеме инде Гамр ибн Хишам була. Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә бу ике шәхестә хәерлелек күргән була. Алар чынлап та теге гади кешеләр генә булмыйлар. Алар инде әйткән сүзендә нык тора торган кешеләр, әйткән сүзләрен тормышка ашыра торган кешеләр булалар. Һәм инде Расуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә шу икесенең берсе тәк тә хәерле булыр иде ислам диненең алга китүе китүе өчен дип инде Аллаһ Тәгаләгә ялварып дога кыла. Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән аның догасы инде Гомәр радиаллаһу анху өчен кылынган догасы тормышка аша. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Э, бу вакытта Әл-Аркама ибн Әбил Аркаманың йортында булган дип әйтәләр һәм инде Гомәр радиаллаһу анху шунда юнәлә. Шулай ук ишек тишегеннән башка мөселманнар күрәләр. Гомәр радиаллаһу анху кылыч тотып килә. Һәм билгеле инде ничә еллар буе изелеп яшәгән мөселманнар Тагын яңа бер фетнә килер дип инде куркып калалар. Ул аларның гадәтләренә кергән була. Һәм инде монда ди Гомәр ибн аль-Хаттаб килә дип шушындый куркыбрак инде игълан итәләр. Ә бу җирдә, бу җыелышта Хәмзә радиаллаһу анху була. Өч көн алдан ислам динен кабул иткән Хәмзә радиаллаһу анху әйтә. Һәм була. Һәм ул әйтә, әгәр дә ул ди хәерлелек белән килсә ди, без аңа хәерлелекне бирербез ди. Әгәр дә ул, ди, ниндидер бер фетнә таратырга килсә, ди, без аны аның кылычы белән үк үтерербез, ди. Бу инде Хәмзә радиаллаһу анһуның никадәр оста гаскәри икәнлеген күрсәтә. Кешене кылычсыз көе чыгып, аның кылычы белән үтерер өчен, әлбәттә, бик күп осталык кирәк. Һәм инде менә шул сүзләрне әйтә, һәм инде э, әйтеп китүебезчә, Хәмзә радиаллаһу анһуның ислам динен кабул итүе, аннан соң инде Гомәр радиаллаһу анһуның ислам динен кабул итүе менә шул бөтен мөселманнарның көчәеп китүенә бер сәбәп була. Бу вакытта пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә вахи иңгән була һәм инде э, Гомәр радиаллаһу анһу шушы җыелышка килеп керә. Бу вакыйганың дәвамын иншалла киләсе дәрестә э, тулырак итеп карап китербез иншалла.